Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Кечкенә чактан безне әти-әниләребез ялганламагыз, дөресен сөйләгез дип өйрәтеп үстерделәр. Мәктәптә дә гел шулай дип әйтәләр иде. Ялганламый, чын дөресен сөйли, октябрёнок, пионер дип, я булмаса әйбәт тәртипле була дип. Шуннан да дөрес сөйләү, ялганламау бу җәмгыятьтә дә, гаиләдә дә, мәктәптә дә гел хуплана торган сыйфат. Ләкин шул ук вакытта без үсә төшкән сайын, ылгыйган сайын ялганлау ул үзенә күрә әзрәк файда да бирә. Кай чагында изге ният белән яхшылык теләп ялганлап та җибәрергә ярый дигән бер нәтиҗәгә киләбез. Чыннан да бит, ялганлаган кешенең аның һәр вакыт нияте изгедә. Хәтта каракның, мошенникның да, кешене ялганлаган кеше дә аның да нияте изгедә. Ул бит байырга тели. Ул изге ният түгелмени? Шуңа күрә кеше һәр вакыт ялганлаган вакытта изге ният белән ялганлый. Үзе өчен изге ният ул аның. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шушы тормышта ничек адашмаска соң? Ничек туры юл табырга? Ничек дөресен сөйләргә? Ялган белән дөреслекнең арасына ничек киртә куярга? Һәм кайсы өлкәдә ялганларга ярый, ә кайда ярамый? Ислам дине мөхтәрәм кардәшләр ялганга бик катгый карый. Безнең динебездә ялганлау дигән нәрсә бөтенләй юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мөселман кешесе булырга мөмкин, куркакты, саран да, әмма бер вакытта ялганчы була алмый" ди. Шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне хәтта начар уйлаудан да тыя. Чөнки бу иң ялган әйбер ди. Уйлап карагыз әле. Сүз белән генә ялганлау түгел, ә уйлаган вакытта да күз алдына китереп кемнедер начар яктан, ул да ялган булып санала ди. Менә шуңа күрә дә динебез ялганларга кушмый бер вакытта да. Хәтта сиңа куркыныч янаса да. Әмма мөмкин ялганларга өч очракта. Менә бу чыннан да изге ният белән. Беренчесе, мөхтәрәм кардәшләр, ялганлыйсың ике кешене дуслаштырыр өчен. Ике кеше, мәсәлән, ике мөселман кешесе кычкырышканнар. Аларны ничек дуслаштырырга була? Син киләсең дә араларында арадашчы ролен үтисең. Берсе янына килеп, менә теге кеше синең турында шулай дип әйтте. Ул сине ярата, эшләгәненә үкенә, синең белән дуслашырга тели, сине ихтирам итә. Икенчесе янына барып шул ук сүзләрне әйтәсең, гәрчә бу ялган булса да, ләкин бу аларга дуслашып китергә ярдәм итә. Өченче ысулы, мөхтәрәм кардәшләр, сугыш барганда, мәсәлән, дошманнар кулына эләксәң. Чыннан да бит инде, әгәр дә син дошманнар кулына эләктең икән, һәм синнән сорыйлар икән, сезнең ничә танкыгыз бар, күпме коралыгыз бар, күпме сезнең гаскәрегез бар дип, син бит инде бөтен дөресен дә әйтә алмыйсың. Менә бу очракта ялганларга рөхсәт ителә. Һәм өченче очракта хатыныңа яки иренгә. Әмма бу ялган, без уйлаган ялган түгел. Ягъни кая булдың дигәч, эштә булдым әле дип. Я булмаса, иртәгә кая барасың дип әйтсәләр, менә дусларым янына кирип чыгам әле дип. Ә үзең башка юлларга китеп барасың. Юк, ул мәсьәләдә түгел. Ә инде, мәсәлән, син хатыныңа әйтсәң, син дөньяда иң матуры дип. Ялганмы? Ялган. Син бит инде бөтен хатын кызны күргәнең юк. Һәм карап торышка да ул иң матуры түгел бит инде. Әмма бу ялганга саналмый. Я булмаса, синең бүген ашың тәмле булган дип. Син бөтен кешегә караганда да тәмлерәк пешерәсең дип. Син иң уңганым минем дип. Мин сине бик нык яратам дип. Синнән башка минем беркемне дә күз аллаганым юк дип. Әлбәттә бу сүзләр ялган. Чөнки бу мөмкин хәл түгел, шулай бит. Әмма бу ялганга керми. Бу мактау сүзләре. Һәм шулай дип әйтү гаиләне ныгыта, ир белән хатын арасында хисләрне яңарта. Һәм шулай ук хатын кыз да үзенең иренә әйтергә мөмкин. Ислам динендә ачы булса да хаклыкны әйтергә кирәк. Әйе, кай вакытта хаклык сиңа зыян китерә. Кай вакытта нәрсәдәндер мәхрүм каласың. Әмма ялган сине тагын да тирәнрәккә батырырга, тагын да тирәнрәк ялганга кертергә, бер ялган артыннан икенчесе ялганып китеп, ахыр чиктә бу ялган ачыла да уятка калырга мөмкинсең. Менә шуның өчен шундый бер мәкаль бар. Сине коткарса хаклык кына коткара.
Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, дөресен сөйләү, хаклыкны сөйләү, ул һәрвакыт безне коткарачак кына. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.